11 февраль календарда фәндә катын-кыз көне билгеләнә. Башкортстан катын-кызларының фәнгә индергән өлеше турында сөйләшәбез бүген. Һаумыгыз. Эфирда интервью, студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы филология фәннәре докторы Гөлнур Хусаинова. Һаумыгыз. Һаумыгыз, Гөлсемә. Гөлнур абыйның ошо көндәге Башкортстандың фәне зур бер датаны билгеләнә. Филология фәннәре докторы Фәнүзә Нәдишевнаның туган көнен 90 яшен билгеләнә. Һәм ошо уңайдан күп кенә түңәрәк өстәлдәр, ултырыштар үтте. Фәнүзә Нәдишевна үзе лә бына шундый фәнгә тугры фидакар хезмәт өлгеһе булып тора. Яшьләр өчен дә, гомумән башкалар өчен дә шулаймы? Тап шулай. Бына кичә генә шундый матур итеп безнең Башкортстан Республикаһының Фәннәр академияһы түңәрәк өстәл үткәрде. Фәнүзә Әйтбаевнаның 90 яшенә арнап инде. Ул беттәгә уйлаган республика өчен генә икән дип, ул халыкара түңәрәк өстәлгә әйләнде. Онда безнең республиканың гына түгел, онлайн катнаштылар. Кабарды-Балкар, Татарстан, Кыргызстан, Үзбәкстан, шундый нәйләрдән республикалардан да коллегалар сыгыш яһанлар. Фән битен шундый өлкә, теге коллегалар бер-берен беләләр. Бигрәк тә бына Татарстандан Илсәр Гамил кызы менән Лилия Мөхәммәтиянова Фәнүзә апайның үзләренең теге фән юлынан китүендә зур өлеш индергән шәхес дип атаналар. Инде уга кабат-кабат рәхмәт әйттеләр. Оппонентлары булган икән, икеһенең дә оппоненты булган Фәнүзә Әйтбаевна. Бына шулай я оппонент булу, я рецензент булу, конференцияларда катнашу, бергәләп гыйльми хезмәттәр, язу хезмәтендә бит инде бына галимнәр бер-берен яхшы беләләр, хәбәрдар, һәм бына улар ихлас, ошо түңәрәк өстәлдә катнаштылар. Бик матур сара үтте. Бына киләһе сара Фәнүзә Әйтбай кызының туган институты бездә 19 февральдә үтәсәк. Шул ул киңәйтелгән гыйльми совет ултырышы итеп үткәрелә инде бездә. Без гадәттә шулай оештырабыз юбилейларны. Ысынлап та Фәнүзә Әйтбай кызы турында әйткәндә, бына мин хәзер 40 ел үзем эшләйм институтта, шул дәврдә уның һамак 8 ел институтта 8 яшькә тиң институтта эшләгән кешене мин белмәйм әле. Юбилей алдыннан гына 25 елның адагында бер-бер артлы 2 китабы сыкты. Башкорт халык йыр сәнгате дигән һәм йырларда халык тарихы дигән. Менә шул тиклем емешләшә. Уйлап карагыз, шундый күләмле китаптар ошо яшьтә onun başında. Zihin яктылыгы шулай бит. Әйе. Ул шул тиклем дингә тугры. Мин уны әле үземнең сагышымда ла әйттем инде. Фольклор менән җитәкләшеп, фольклордан аерылмай менә гомер буе шул бер өлкәдә эшләне ул. Бер кайда ла китмәенсә, фән ысынлап та ул фәнгә тугрылык символы безнең өчен. Безнең горурлыгыбыз һәм без уның менән хокланабыз уга. Һеҙҙең үҙегеҙ менән дә Гөлнур апай һоҡланырға мөмкин. Һеҙҙең дә фәнгә хеҙмәт юлығыҙ байтаҡ ҡына. Әйҙәгеҙ иҫкә төшөрөп үтәйек. Бына һеҙҙең үҙегеҙҙе кем был фәнгә, филология фәненә, уның фольклор йүнәлешенә етәкләп килтерҙе? Кем ҙур роль уйнаған тормошығыҙҙа? Бына фольклордан лекцияларҙы беҙ Кирәймәргәндә тыңлаған һуңғы төркөм булдык. Бына ул анда насар иштә ине, әммә безгә лекцияларҙы фольклордан ул уҡыны инде. Шунан беҙҙән һуң Әхмәт ағай Сөләймәнов алып китте. Кирәймәргәндә уҡығанда бер ҙә башыма ла килмәне. Ҡасандыр мин фольклор менән шөғөлләнермен икән дип. Әҙәбиәтте һайлап беренсе курстан, әҙәбиәт буйынса мин курс эштәре, диплом алды эше, диплом яҙырға әҙерләнгән кеше инем. Шул 5-нче курста февраль айында бер ваҡыт мине Әхмәт ағай Сөләймәнов әйтә, институтҡа барып ҡайта әле һин ти. Тарих тел һәм әҙәбиәт. Тарих тел әҙәбиәт институтына. Мин әле институт тигәс аңламайым әле. 5-нче курска иткәнбез, шулай наҙан булған микән, институт нәмә икәнен дә белмәйем. Шунан ярар, өйрәтте, бардым. Нур Талипович Зарипов дигән ағай менән осраштым инде, һуғыш ветераны, бүлек мөдире ине. Һөйләшеп ултырдык та шул тегеләй былай. Шунан ул әйтә, һылыу ти, бына беҙгә фольклордан белгестәр кәрәк ти, һеҙгә дипломығыҙҙы ҡыйын булһа ла темағыҙҙы үҙгәртеп, фольклор буйынса диплом яҙырға кәрәк ти. Ана шулай итеп, мин унда темамды үҙгәртеп,
Ногман Мусин ижадында кеше һәм табигать проблемаһы дигән теманы 6545 тибындагы башкорт тибындагы итекле бесәй сюжетына башкорт әкиятләренең типологик уртаклыгы һәм милли үзенчәлекләре дигән темага диплом язып, 5-нче курста темагызды үзгәрттек. Февраль айынан мына июньгә тиклем шулай Өйрәнеп теманы яклап сыктыгыз димәк. Яклап сыктым. Рецензияны үзе язды Нурталип Зарипов рецензияга улай бәрде. Ошо институтка эшкә килдегез. Шул институтка эшкә килдем. Шуннан иң кызыгы шунда әкиятте юкка бирмәгәндер микән инде килгәч тә миңа Нурталип әйтә. Бына һинең якташың Темарат Минхажетдинов әкияттәр өлкәһендә әүдем эшләгән шәхес инде китеп барды. Һиңа уның темаһын бирәбез. Киләсәктә әкияттәр буенча эшләйин дине. Ана шулай итеп мин шул әкият жанрына фольклорга фольклорга сумдым. Нигә уңайга калгандай, шул мин килгән елдары башланган инде мин икенче килдем бит инде. Урыс телендәге 12 томлык башкирское народное творчество тупламаһы өстендә. Миңа шундай бәхет тиде. Нурталип мине ебәрде архивка. Һин тибена һүҙеп алынган материалдан тагы һүҙеп нигә томдарга башкортса инмәгән әкияттәрне каратыны. Мин шул архивтан сыкмай ултырдым. Теге әкияттәрне үҙемә матур күренгән текстларны укып, кыскача йөкмәткәһен урыс телендә язам да Лев Григорьевичка бирәм. Я Лев Григорьевич хуплай, я булмаһа юк, бармай дип инде кире кага. Ана шулай мин 98 әкият кулдан күсердем. Ул вакытта архив ксерокс дигән нәмә юк. Bütün әкияттәр озын, бигрәк тә Гата Исхаковтың әкияттәре нык олыны, күбеһе латин шрифтында язылган. Ана шуларны аткарып сыгып инде мин нигә урысча томдарга күп кенә беренче мәртәбә басылган әкияттәрне әзерләп бирдем. Менә шулай башланды минем фәндәге эшем, текстология буенча була инде. Һезнең кандидатлык диссертацияһын яклаган осырыгыз авыр 90 елларга тап килә. Бunda фәнгә тугрылык хаклауда кемдәрде билдәләр, кемдәр һезгә ярдәм һәм терәк булды. Буган тәфсиратта гаиләгездер. Шулайдыр инде. Һикән 3нче елда килдем дә 90нчы елда мине ошо әкият томдары беткәч инде Зинур Газиевич Уракшин сакыртып алды. Гөлнур етте булай ултыру ди. Һиңә темаңды әйтергә, билдәләргә кирәк дип аныклап ди, җитәкче табырга кирәк. Мин һине Мәскәүгә ибәрәм ди. Теге дөнья әдәбияты институтына инде. 90нчы ел. 90нчы елдың бу 90нчы елдың инде февралендә мин сыгып киттем Мәскәүгә, стажировкага дип инде. Шуннан бардым. Барган ем хәзер булар бит инде карайдар, тыңлайдар, ултырыштар була, ултырыштарда аспирантларның эшләрен әйтәләр инде, карайдар, төрле хезмәттәрдә карайдар. Шуннан күбеһендә мин катнашып ултырдым. Теге менә бер яктан шул тигелем һәйбәт була минем шул архивта ултырам. Күп текстлар таныш бит инде. Бездә шундый текст бар. Теге Дарыздановский эпос әйтәк, осетиннарның тикшерәләр, мин әйтәм бит инде. Бездә менә шундый мотив бар. Шуннан тегеләй каранлар, булай каранлар. Бер вакыт Виктор Михайлович Гацак инде, ул билдәле галим, Молдованан килгән гомер башында тарих тел әдәбият институтында эшләгән бүлек мөдире булып, нәйтә бул миңа әйтә. Һәбигәте аспирантурага инергә инде. Без 25 ел Мөхтәр Сәгыйтовтан һоң Башкортстанга фольклорчылар әзерләгәнебез юк ди. Һөйләшегез ди. Мин әйтәм, юк, мин һөйләшмәйм дә, авыр замандар, мин әйтәм, юк. Шуннан үзе йыелышта, теге Фәннәр академияһының йыелышында Зинур Газиевич Уракшинда табып, һөйләшеп, ана шулай итеп мин аспирантурага инеп, уларда аспирантурала укып, аспирантурала уканда әдәбият институтында менә Хусайнов Айдар, Зөһрә Буракаевалар төркемендә хатта башкорт теле укытып, ана шулай итеп яклап, улар менән бер мәлдә хатта кайтып төштек Мәскәүдән Өфөгә. Улай гына түгел, һезнең докторлык диссертацияга да Мәскәүдә якланган. Гомумән бына шундай әле кандидатлык диссертацияһын һәм докторлык диссертацияһын Мәскәүдә яклагандар безнең галимнәр арасында һирәк ул. Бына шундый фәнгә тугрылык хаклауда һәм гомумән шундый югарыракка өлгәшүдә нимә роль уйнай? Мөгаен онда теге Мәскәүдәге галимнәрнең
Йогынтыһы микән инде. Мин бында яклара тырышып караным докторлыкты. Бардым мин Ишмөхәмәт Галәүдиновтарга, Федоровтары улагыта. Мин әйтәм, бер генә мәртәбә яклай торган совет менән яклап булмаймы дип. Ну, кыйммәтселек бит инде. Безнең зарплаталарда үдегез беләгез. Ул бит инде якларга бару байтак кына сыгымдар талап итә. Бында якларга ине исәбем. Шуннан юк да Ишмөхәмәт ага әйтәм, минең якташым бит инде. Һин улай эшләмә әле, үзең кандидатский яклаган урынга бәлки барырһың ти. Шуннан унда совет ябылдыла куйды шул мәлдә. Хәзер мине Самоделова Елена Александровна дигән шул институттан инде коллега үзе укытып йөргән Ленин исемендәге педагогия институтында якларга әйтә башланы. Жабина дигән секретарьмен таныштыр. Без елга якын документтар әзерләнек, якларга әзерләндек. Инде бына tamamlanık degen orunda min ularның советында һуңгы фольклор буенча якларга тиешенем. Миңа Алла Ивановна Алиева шылтырата, хәзер Горький исемендәге Дөнья әдәбияты институтынан. Безгә гелегез тиләр. Гөлнур ди, бездә совет асылды ди, безгә докторскийдар шулай ук кирәк ди. Һин бит безнеке, һин безгә кил. Уларга кыен бит инде, шунда үзем яклаган кеше буларак аптырап балардан гафу үтендем дә, яңынан һәрбер советның үзенең кагыйдәләре өр яңынан документлар әзерләп, һуңрак якланым инде, һуңрак булһа ла яклап ана шулай итеп, хәзер һәр вакыт улар әйтәләр инде, без һезне үзебезнеке һанайбыз, һез безнең институттың традицияларын дәвам итәгез дип, миңа ул теге күңелмә бальзам булып ята инде. Гөлнур Равиловна, бүген фәнгә килергә уйлап та кыймаган яшьләргә нимә кәңәш итерһегез? Ой, нимә кәңәш итер инем икән. Бер заман мин үзем нигә ошо тарих тел әдәбият институтына мине кызалагыз, Абдрахман Абдрахимович Галләмовтан кәңәш сорадым. Абдрахман Абдрахимович әйтә, мин эшләй алырмы микән, ул барайым микән, нимә эшләйм микән, безнең куратор ине ул. Шан ул әйтә, кызым булһа барма дип әйтер инем, нык авыр ди катын кыз өчен ди. Студентка буларак бар дип әйтәм, безгә эшләй торган кадрдар кирәк тине инде. Бер үзем әйткәндә, фәнгә килегез, кадрдар кирәк, шулаймы? Әйе. Бына шул ук проблема әле лә тора, әле бигрәк тә нык тора. Чөнки зарплаталар безнең нык түбән. Хатта ана шул магазиндарда эшләгән, ярты ай көн аша эшләгән хатусларыкынан да кәм. Шуңа күрә яшьтәр килеп, тегеләй булай карайдар да, хатта теләктәре булһа ла баш сайкап китәләр. Кемдер элегрәк килгән шулар әле эшләп йөри инде. Менә безнең институтта әле 67 гыйльми хезмәткәр. Шуның 46-һы катын-кыз. Ул 46 катын-кызның 8 фән докторы, бер 35-ләге кандидат инде. 39 яшькә тикелем яшьтәр, 8 генә катын-кыз. Бөтә менә нисә бүлек бездә 9 бүлеккә 8 генә катын-кыз. Шулай булгач, бына һәм күз алдына килтерә инде фән ниндәй, икенче яктан караганда менә 66-67 кешенең 46-һы катын-кыз. Фәнде алып бара, гуманитар фәнде академик кимәлдә безнең Башкортстанда катын-кызлар. Һезгә был хезмәтегезгә зур рәхмәт, артыбанда һезгә зур уңышлар теләйбез һәм әлбиттә яңа аспиранттар һезгә килһен. Амин, әйткәнегез килһен. Хөрмәтле тамашачылар, студиябызның кунагы филология фәннәре докторы, тарих, тел һәм әдәбият институтының бүлек итәкчесе Гөлнур Хусайнова булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.